Алдагы кытлау сәләме зур чиркли авылына аша. Бүген үзләренең энҗе туйларын, 30 ел бергә гомер кичерүләрен милләттәшләребез Куликовлар гаиләсе Али Идрис улы һәм Рауза Харис кызы каршылыйлар. Аларны ихластан яраткан балалары, уллары Раил, тормыш иптәше Алисә, уллары Кәрим, тормыш иптәше Рәшидә һәм ике яклап кода-кодагыйлары да котлыйлар. Безнең әтиебез тумышы белән зур чиркли авылыннан, ә инде әниебез Курмаевка авылында туып үскән. Ике авылны бер иткән көчле мәхәббәттә, менә инде 30 ел дәвамында алар үрнәк гаилә буларак зур чиркли авылында яшәп киләләр. Шушы еллар дәвамында татулыкта, бердәмлектә, лаеклы килеш ата-ана исемен яклап чыгып, безне, ике улларын тәрбияләп үстерделәр. Безнең якыннарыбыз өчен бер кайчан да кара, хәтта соры төстә дә көннәр дә булмый шикелле. Алар гел барына бәрәкәт дип, һәр көнгә шөкер кылып гомер кичерәләр. Аларның өендә һәр чак илаһи тынлык, бәхет тантана итә. Без бүген аларга карап сокланабыз да, һәм үз әти-әниебез белән горурланабыз да дигәндәй. Зур рәхмәт сезгә, гел мәрхәмәт, ярдәм күрсәтеп яшәгәнегез өчен. Үзегезнең үгит-насихәтләрегез белән гел туры юлга күндерүегез өчен. Гомердә дә үз дуаларыгыздан ташламавыгыз өчен рәхмәт. Яраткан әти-әниебез, хөрмәтле кодаларыбыз, чын күңелдән сезне мәрҗән туегыз белән котлыйбыз. Әлеге бергә узган гомер юлларыгыз безгә барыбызга да чын мәхәббәт үрнәге булсын. Алда да гаиләдә бер-берегезне аңлап, хөрмәтләп яшәгез. Йөрәкләрегез бер-берегезне яратудан ныграк типсен. Тормышыгызда бары шатлыклы мизгелләр, бәйрәмнәр тантана итсен. Һәм өегезгә начар һава торышы бер кайчан бер кирмәсен. Бәйрәмегез белән котлап, әткәй-әнкәй, сезгә дәшәбез. Һәр чак шулай безгә үрнәк булып, пар канатлар булып яшәгез. Безне кеше итү өчен китте бөтен кешегез. Шуңа да сез безнең өчен алтынга тиң кешесез. Сезгә язмыш бүләк иткән, бергә гомер итәргә, сикәлтәле тормыш сукмакларын җитәкләшеп бергә үтәргә. Кадерле Али Идрисович һәм Рауза Харисовна, якыннарыгызның котлауларына без дә бик теләп кушылабыз. Әлеге туегыз алтын һәм бриллиант белән алмашынсын. Бәхетле булыгыз. Гомер түйәнең тәләрендә әти-әни бар чиләк. Тормыш алып барганнарда, балам диеп янганнарда, икесе бергә кирәк. Мөлдерәмә чиләкләр, әле бар йөрәкләре. Әни янында әти бар, әти янында әни. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей. Кошлардай сайрашып үстек гомер көйен тәгезедә. Шайпаламады бар чиләкләр, бер үк юлдан бер адымда атлауга икегезедә. Мөлдерәмә чиләкләр, әле бар йөрәкләре. Әни янында әти бар, әти янында әни. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей. Яшәмәдегез дә битсез әле үзегез өчен. Инде яшәсәгез иде очырган кошларыгызның, тоеп игътибар көчен. Мөлдерәмә чиләкләр, әле бар йөрәкләре. Әни янында әти бар, әти янында әни. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей.
Senin parşilekler tügülgen tuğla kılmaz. Kaysı kız bulmaganda da iki göz bar şakta kebük değil biz çılı bulmaz. Bildireme şilekler elip var yürekleri, en yanında etti var, etti yanında ney. Güzelliklerin şularının, tazalıkların şularının birisini Xuday jellemey. Güzelliklerin şularının, tazalıkların şularının birisini Xuday jellemey. Birisini Xuday jellemey. Birisini Xuday jellemey.